Конечно, были надежды на то, что мы сюда перевезем нашу маму, и она будет жить в хорошем районе. 2018 жылда Шамил Софиуллин поколение тұрак комплексынан үлішлеп төлеп фатирға дағу ақылы. Мұның үшін 1 миллион кредит ала. Инде 4 ел ул ай сайын 15 мың сум ақша төлей. Фатирны әнисіне деп алған. Түзіліш эшләренең 1-нче елында ук шикләнә башлый. Очень медленно строилась. Бик озак төзеделәр. Күрше йортларга карыйбыз, алардагы катлар тиз арта. Безнең төзелеш тукталды. Берничә ай 6 катлы килеш торганнан соң гына кабат төзи башладылар. Әмма тагын туктатылды. Аннары монда торган кранны да алып киттеләр. Шулай өмет сүнде. Нам казалось, что вот-вот они продолжат стройку, но не случилось. Шамил Софиуллин кебекләр бүген 80-ннан артык, барысы да 20 катлы йорт төзелешенә үз акчасын керткән булган. Торакны 2020 елның декабрендә кулланышка тапшырырга тиеш булалар. Тик төзүче оешма Инвестстройторг бу вакытка йортның яртысын гына торгыза. Былтыр июльдә әлеге торакны проблемалы йортлар бердәм реестрына кертәләр. 3 айдан төзүче белгенлеккә төшкән булып таныла. Проект буенча биредә балалар мәйданчыгы, жер асты парковкасы, консьерж, ишек алды аллы гөлле чәчәкләргә күмелергә тиеш иде. Метрода шәһәр үзәгенә кадәр нибары 20 минут. Үз кулышын булдыру теләге, үй туе турындагы хыяллар өлешләп түләүчеләрнең йокысыз төннәренә әверелде дә куйды. Моңа кадәр проблемалы йортлар федераль реестрына кертелгән торакны төзеп бетерергә алыналар иде. Татарстанда шундый 8 бина сафка басты. Гадел Кутой урамындагы йорт төзелешен туктатырга карар кылынган беренче шундый объект. Бу Россия хөкүмәте күрсәтмәсендәге үзгәрешләргә бәйле. Хәзер йортның 80%-нан азрак өлеше генә әзер һәм төзүче белгенлеккә төшкән очракта өлешләп түләүчеләргә акчалата компенсация түләнәчәк. Илнең вице-премьеры Марат Хөснуллин җитәкләгән территорияләр үсеше фонды советында шундый карар 42 проблемалы йортка карата кабул ителде. Шул исәптән Казанныкына да. Хәзер кемгә фатир ачкычы, кемгә яңа квадрат метрлар сатып алыр өчен акча биреләчәген кешеләр төгәл беләчәк. Без карар чыгарган объектлар Севастополь шәһәрендә, Татарстан, Башкортстан, Карелия һәм Чувашия республикаларында, Новосибирск, Омск, Мәскәү һәм Ростов өлкәләрендә, Ханты-Мансийск автономияле округында, Ставрополь краенда урнашкан. Өлешләп түләүчеләргә биреләсе акчаның 80% территорияләр үсеше федераль фондыннан бүленә. Шулай итеп, поколение торак комплексы зыян күрүчеләренә 428 миллион сум түләячәкләр. Шуның 171 миллионы Татарстан бюджетыннан, компенсация базар бәясенә карап түләнә. Исходя из тех договоров долевого участия. Фонд карамагында булган өлешләп түләү килүшләре буенча әлеге йорттагы фатирларның квадрат метры 60-80 мең сум булган. Федераль фонд мәгълүматларына караганда, хәзер түләү күбрәк булачак. Квадрат метрына 120-130 мең сум. Если не ошибаюсь, 120-130 тысяч за квадратный метр. Киләчәктә федераль фонд сайтында өлешләп түләүчеләр өчен инструкция булдырылачак. Түләүләрне алу өчен нинди документлар кирәк, шуннан белергә мөмкин. Татарстан фондында әйтүләренчә, гаризаларны карау вакыты тиз. Акчаны гариза биргәннән соң 1 ай эчендә алып булачак. Поколение торак комплексы федераль фонд милке буларак теркәлә. Алга таба аны башка оешмалар төзеп бетерәчәк. Алия Хайретдинова, Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.